Dostlar, min Konsuni, majaralarını yaratan min. Hey, hey! Ey dostum, birge gülik. Konsuni, Konsuni. Ekranga tikelip qarayt. Şular bik tezden bilirler Konsuni. Konsuni, Konsuni. Kim iken ol Konsuni? Konsuni hem aның dostları. Alдағы серияда. Қонаққа кір Кансуни. Мейтсе сиңа шат булыр. Шулай ма, олам? Әйе, көрішірбіз. Кансуни! Е, Дуслашып та үлгірдіңмін енді? әйе. Танышуыбызға шатмын. Мен Рой. Бізге қойтырға вақыт. Әйбірлеріні тәртіпке саласы бар. Ярый, көрішірбіз, Кансуни. Әтейім, Әу? сәйір хәл бұл. Табышмақ шишу. Башыма сыймый. Не турында сөз, не болды? Сәйір сөйләшәсің сен. Мин гел яңа малай турында уйлап йөрим. Минем аның белән күрешкән бар кебек. Чынлапмы? Әйе. Кичә ул безгә кунакка килде. Борын заманда сарайда шибәр бер ханәкә яшәгән ди. Ул шундый тыныч иде. Ошамыйм. Минем белән дәртле иде. Кичә без аның белән кылычларда сугыштык. Шәп булды. Шын әйтәм, шулай. Бүген җиңеләсең, ялгышасың. Ул сугыша да белә. Юкла, ул тыныч, китаплар ярата. Ул андай түгел. Хушлашканда ул миңа йодрыгын бирде. Ул алай эшләмәс иде. Шулай тыела. Монда ниндидер бер хикмәт бар. Әние, тизрәк булыйк. Әнә ул. Үзем ашам. Рәхмәт, улым. Төрле вакытта үзен төрлечә тота. Ярый, алайса, көн тәртибендә табышмак аны шишәргә кирәк. Әйе. Без шымчылар, синең белән җавапларны тиз табабыз. Кыенлыклар киртә түгел, ышан без булдырабыз. Мөмкинлекләр шиксез юкка без шымчы булып йөрмибез. Безне берни дә туктата алмый. Барлык серләрне шымчылар ачыклый. Без бар җирдә, тегендә монда, шымчылардан яшеренәм димә. Барсында ачыкларбыз, кайчан нишен нигә. Ачылмаган юк бездә сер, без сорауга җавап бирбез. Шулай! Безне берни дә туктата алмый. Барлык серләрне шымчылар ачыклый. Безнең төркем шымчылар. Сәлам! Нишләп йөрисез монда? Әйбер алырга килдек. Я, шымчы Кансуни, табышмакны шиштеңме инде? Юк әле. Бар белгәнебез шул. Аның бер әнисе бар, киеме дә, чәче дә бер төсле. Тик үзен төрлечә тота. Бер түгел, ике төрле кеше диярсең. Аңладым. Аның супер көче бар. Алай түгел. Мин белер идем. Мин планетабыздагы һәр бер супер каһарман белән көнне-төне элемтәдә. Хак. Ярый, аның турында белгәннәребезне искә төшерик. Шулай итеп, аның исеме Маркус. Дөрес түгел. Чынлыкта ул Мэтти. Шулай бит, Кансуни. Катлаулы сорау. Мин ике исемне дә ишеттем. Сәйер хәл. Аның ике төрле исеме бар. Тагын ни беләбез? Әйе шул, йодрыкчыгы. Әйе, менә шулай. Шап итеп. Без алай эшләмәдек. Йодрыкка йодрык белән сугарга ярата икән. Тик ни сәбәпледер Ева белән алай эшләмәгән. Аның энесе бардыр. Я булмаса абыйсы. Так, дәвам иттерәбез. Аның абыйсы булуы ихтимал. Я энесе. Туктагыз әле. Берни дә бутамадыгызмы соң?
Икесенең дә бер төсле кыяфәте була алмый бит инде. Юк дип уйлыйм. Дөрес. Hey, ни булды? Маркус, Мэтти, ни булды соң? Берәр җирең авыртмыймы? Авыртмый. Мин адаштым. Минем өйгә кайтасы килә. Елама, бар да яхшы булыр. Әйе, тынычлан. Мэтти! Маркус! Мин монда. Менә кайда икәнсең? Әнием! Нәрсә? Сез дә моны күрәсезме? Алар икәү икән бит. Минем малайлар игезәкләр. Ни дигән сүз ул? Алар 5 минут айырма белән туды. Кыяфәтләре бер төсле, тик үз-үзләрен тотышлары белән айырылалар. Бар да аңлашылды. Табышмак шишелде. Ни диярсез? Әйдәгез безгә кунакка. Ядракка ядрак. Ядракка ядрак. Киләсе сериядә. Әнием, берсене ялып кайта алабызмы? Сорап карармын. Ишеттегезме? Кем безнең белән бара? Менә, сезгә җиләкле бананлы туңдырма ашар дип ышанам. Тәмле күренә, тик диңгез кыслалары аны ашамый. Белеп әйтәсеңме? Белеп әйтәм, белеп. Нәрсә белән тәмлерәк булыр микән? Аларны пешермәкче буласыңмы әллә? Консуни кемпелли, ойнарга минем белән. Консуни кештеки, мин юлым сезгә сәлам. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.